Hayırlı kеш efirden ılıqlar, studiyada Merim Mavzalova bugünkü шығарылышта. Қағиделер неге өтелмей, yol hareketi milligi boyunca komissiya отырышында фажиғаларның сәбәпләре турында сөйлештілер. Балыққа да хава керек. Аучылар һәм балықчылар суда яшәүче җанияләрен кислород белән тәэмин итә. Бердәмлек белән көчлебез. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга өлкәннәр дә, балалар да ярдәм итә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу атнада 5-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 6-нчы сессиясе үтте. Сессиясендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев катнашты. Сессияда 2025 елдагы социаль-икътисади үсешкә анализ ясалды һәм 2026 елга бурычлар билгеләнде. Узган ел тулай территориаль продукт күләме 12,6 миллиард сум тәшкил иткән. Бу 2024 ел белән чагыштырганда 9%-ка күбрәк дигән сүз. Сәнәгать җитештерү индексы 8,5%. 2025 елда башкарылган эшләр һәм күрсәтелгән хезмәтләр күләме 6,3 миллиард сум булган. Район башлыгы төп сәнәгать предприятиесе дип агромастер җитештерү компаниясын атады. За текущий год предприятием реализована продукция на сумму более 2 миллиардов рублей. Ежемесячно производится более 100 агрегатов. Всего в компании работает 221 человек. Средняя заработная плата по итогам 2025 года выросла до 117 тысяч рублей. Районда 511 эшмәкәрлек субъекты теркәлгән, шуларның 417-се шәхси эшмәкәр һәм 94 юридик зат. Әлеге секторда 2302 кеше эш урыны тапкан. Мөслим аграр район җирлектә 4 реинвестор эшли, 52 крестьян фермер хуҗалыгы үз эшен алып бара. Шуларның 17-се кошчылык тармагында хезмәт куя. Авыл хуҗалыгында еллык тулай продукция 5 миллиард сумнан артык. Район башлыгы мәгариф, сәламәтлек саклау, мәдәният, спорт юнәлешләрендә башкарылган эшләргә дә анализ ясады. Хәрби хәрәкәтләр ветераннары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Данил Гыйсманов үз эшчәнлекләре турында горурланып сөйләде. Әлеге оешма 132 райондашыбызны берләштерә. Районда 46 афганчы, Чечнядагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан 86 ветеран яши. Иҗтимагый оешма буларак үз эшчәнлегебездә район хакимияте һәм аның бүлекләре, иҗтимагый совет, җирле матбугат редакциясе белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Без район чараларында актив катнашабыз. Үзебезнең яктан да инициативалар күрсәтеп торабыз. Безнең районда хәрби хәрәкәт ветераннарына карата һәрвакыт мөнәсәбәт уңай булды. Әлбәттә, Мөслим һәрвакыт үсештә генә. Бу чакта безнең соннарда күрсәтә презентациядә булган, ул булсынмы эшмәкәрлек өлкәсендә, ул булсын безнең җәмгыять өлкәсендә, культура өлкәсе булсынмы, һәрберсендә дә без алдынгы рәтләрдә һәм инде бу әлбәттә сөендерә. Мөслимгә килгәндә, Мөслим һәрвакыт инде ул йөрәктә. Табигатьне саклау булсынмы, икмәк иген үстерү булсынмы, промышленность үстерү булсынмы, кешеләр турында кайгыртучанлык булсынмы, бөтенесе дә башкарыла. Бүген бездә яши торган нәниләр дә, әбиләр дә, бабайлар да, хезмәт кешеләре өчен дә бөтен шартлар тудырылган. Спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлек бар. Сәламәтлекне ныгыту өчен мөмкинлекләр тудырылган. Эшләргә хезмәт итәргә теләгән кешегә әле эш фронты җитәрлек. Мөслим туган якны өйрәнү музее директоры Назилә Бадретдинова тарихи ядкәрләрне саклауның әһәмияте һәм бу юнәлештәге эшчәнлекләре турында бәян итте. Васил Шайхразиев мөслимләрнең авыл хуҗалыгы өлкәсендәге эшчәнлекләренә, мәгариф, мәдәният һәм спорт юнәлешләрендә ирешкән уңышларына югары бәя бирде. Соңыннан бер төркем райондашларыбызга дәүләт бүләкләре, район башлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Мөслимләр инде алар һәр вакытта да эшчәнләр һәм менә бүгенге отчетта 3кә бүленгән дип әйтәбез глава ягыннан. Беренчесе инде икътисади экономика ягыннан. Республиканың планнарына керү, бюджетларга керү, эшмәкәрлекне күтәрү, авыл хуҗалыгын күтәрү, алар ягыннан субханалла күп әйберләр бар. Икенчесе инде ул махсус операция. Мөслим районы үзенчәлекләрен күрсәтеп, ул якта да эшләр алып бара. Һәм инде безнең өчен иң мөһим, монда инде мәдәният ягыннан, спорт ягыннан һәм өлкән бу эшләү нигезендә сез инде үрнәк булып торасыз. Үзебезнең районның төрле яклап, төрле юнәлешләп республика күләмендә үсештә икәнен күрдек. Бүген миңа инде бүләк тапшырдылар, милли йолаларны, телләрне үстергән өчен. Киләчәктә дә инде шушындай юнәлештә эшләрбез дип уйлыйбыз. Мөслим инде ул татар телле район, милли район һәм безнең балаларыбыз да үзебезнең традицияларыбызны, мәдәниятебезне, телебезне белеп үсәргә тиешләр.
Васил Шайхразиев Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә татар теле кабинетін һәм музейны да карады. Муса Җәлил бюстына чәчәкләр салды. Кунак мәктәптә эшләүче Асылташ балалар театры эшчәнлегенә бәя биреп, укучыларның ихлас йөрәктән уйнауларын билгеләп үтте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Республикада балык булсын экологик акциясы бара. Балыкларның кислородка ачлыгын булдырмау максатыннан Русшуган авылының Шумбуд күлендә 250дән артык бәке ясалган. Бәкеләр туммасын өчен аларга камыш яки салам салып калдыралар. Бу су астында яшәүчеләрнең гомерен саклап калырга ярдәм итә ди белгечләр. Балыкларны саклау акциясы турында Лилия Шәймиева репортажы. Балык булсын акциясы елгалар боздан арынганчы дәвам итәчәк. Су астында яшәүчеләр өчен авырлыкларны кешеләр җиңеләйтергә бурычлы. Без асты видеокамерасы ярдәмендә су биоресурсларының торышына мониторинг үткәрелде. Мондый заманча күзәтү җайланмаларын куллану проблемалы участокларына алдан ачыкларга ярдәм итә. Кислорода очень мало осталось в воде. И вот сейчас будем бурить, ставить камыш, чтобы кислород поступал. На данный момент не было видно рыбы. Сейчас посмотрим, да? Там глубже будет. Помогает, если побольше набурить лунок и насовать рогоз туда. То рыба помогает. Бобры хорошо помогают, но они здесь есть. Очень нужно это делать мероприятие. Рыбаки у нас все-таки здесь есть. Так что не все хотят, конечно, это делать, но отзываются желающие. Акваторияның тикшерелгән участокларында аучылар һәм Татарстан Республикасы Дәүләт техник күзәтчелек идарәсенең Мөслим бүлеге белгечләре су астында тереклек итүчеләрнең канәгатьләнерлек хәлдә булуын күрделәр. Это мероприятие мы проводим каждый год. Вот на нынешний год уже просверлено 250 лунок уже. Пока только это. Вот дальше также будут продолжаться эти мероприятия. Смотрим с камерой под водой, то, что как рыба себя ведет, как естественно она находится. Как обычно, вот встретились опять в этом году. Да, опять мероприятие проходит у нас по спасению рыбы. Помогаем Владимиру Дмитриевичу, просит, не отказываем. Естественно, если не мы, то кто будет? Сулыкларда боз катуны булдырмау өчен бораулау гына түгел, суны кислород белән байыту процедурасын үткәрүче җайланмалар аэраторларда кулланыла. Коткару операциялары 24 районда, шул исәптән Мөслимдә дә башкарылды. Рейдларның максаты бер куркынычсызлыкны тәэмин итү. Юлларда һәм инде менә бүгенге көндә безнең совместный шушы биоресурс инспекторы белән рейдта үткәрәбез. Монда инде мотовездеходларда, снегоходларда йөрү буенча куркынычсызлыкны булдыру һәм инде гомуми тәртипне саклау мәсьәләләре буенча безнең инде рейдлар үтә. Акцияның максаты биологик су ресурсларын саклау һәм кыш-яз кислород җитмәүгә бәйле балыклар үлемен булдырмау. Быел балыкларга ярдәм итү өчен 250 бәке тишеп, аларга камышлар тыгып куелды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча район комиссиясе утырышы узды. Анда сүз юл иминлеген тәэмин итү чаралары турында барды. Утырыш ахырында башкарма комитеты җитәкчесе юл хәрәкәте иминлеге буенча район комиссиясе рәисе Ирек Салихҗанов җаваплы службалар белән берлектә Мөслимдәге вазгыятькә анализ ясады. Районда теркәлгән юл транспорт фаҗигаләре механик характерда, бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Юл транспорт фаҗигаләренә китергән төп сәбәпләр каршы як полосага чыгу һәм алкоголь кулланган хәлдә рульгә утыру белән бәйле. 2026 елда безнең район җирлебездә барлыгы 18 механик характердагы юл транспорт хәрәкәтләре келде. Бу узган ел 15 иде. Бу юл транспорт хәрәкәтләре бигрәк парковкаларда була. Кешеләр әзрәк артка чиккәндә ихтыярлык басына күпчелеге шушы юл транспорт хәрәкәтләренең 80% артка чиккәндә була. 4 кеше рульдә ичеп идарә иткән өчен тоткарланды. Буларның эшләре судка җибәрелде. ДАИ җитәкчесе Феликс Магданов юл фаҗигаләрен кисәтү максатында спиртлы эчемлекләр кулланган килеш машина йөртүче шоферлар турында хәбәр итәргә чакырды. Моның өчен махсус телеграм-канал эшли, халык инспекторы кушымтасы да бар. Фаҗигаләрне кисәтүдә юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия мәгълүмат чаралары белән тыгыз элемтәдә эшли. Узган ел җирле мәгълүмат чараларында 300дән артык материал дөнья күргән. Газета, сайт, телевидение, радио аша фаҗигаләр турында мәгълүмат җиткерелә, законнар, кагыйдәләр аңлатыла.
Авыллыклар сельский газетасында юл хәрәкәте иминлеге темасын яктыртучы язмалар иминлек кыскача сабак булсын кешеләр закон рубрикаларында дөнья күрә. Узган ел шушы темага авыллыклар һәм сельский газеталарында 91 язма дөнья күргән. Бик күп бурычлар куелды мәгариф бүлегенә, бик күп бурычлар куелды масса күләм чараларга. Һәм инде без бергә кул тотынып эшләгәндә бу куелган бурычларның һәрберсендә үтәп чыгарбыз. Юл хәрәкәте кагыйдәләре кичкенәдән өйрәтелә. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында кагыйдәләр аңлатылып, белемне тикшерү максатында бәйгеләр дә оештырыла. Ішкі эшләр министрлыгының Татарстан буенча ЮХИДИ идарәсенең бүлек җитәкчесе Рамил Ахтамҗанов юл фаҗигаләренең сәбәпләренә тукталды, һәлакәт нәтиҗәләрен күрсәтте. Юлда йөргәндә һава шартларын искә алырга, бала белән булганда аеруча сак хәрәкәт итәргә киңәш итте. Столкновение — это самые тяжкие последствия, да, потому что это 60% от всех происшествий, которые сейчас видите на экране, да, это 60% это именно носит у нас столкновение. Большая тяжесть также последствий у нас при наездах на пешеходов. Треть от всех происшествий происходит именно с пешеходами. Это самая уязвимая категория участников дорожного движения, они не защищены. ДАИ һәм юл хәрәкәте иминлеге буенча махсус комиссия халыкның иминлеген кайгырта. Шулай да бәла тудырмас өчен һәркем кулыннан килгәнне эшләргә, беренче чиратта кагыйдәләрне төгәл үтәргә тиеш. Юл ялгышларны кичерми, моны һәркем аңласын иде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Тойгылда улы волонтерлары махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә төрлечә ярдәм итә. Саклану сеткалары үрәләр, ашлар, чәйләр әзерлиләр, күлмәкләр тегәләр, хәтта чәк-чәккә кадәр пешерәләр. Коллегаларыбыз уңган кызлар белән күрешеп кайтты. Мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар хәрәкәтенә Тойгөлдө авылы да бик теләп кушылды. Махсус хәрби операциядә егетләрнең үтенече буенча Тойгөлдө авылы волонтерлары мунча себеркләре җыйды. Бүгенге көнгә 100дән артык себеркене тартмаларга тутырып әзерләп куйганнар. Бу көннәрдә алар маскировка шелтәре үрергә өйрәнеп, без килгәндә 5нче сетканы үреп бетереп киләләр иде. Biz bu setkalarni 10 gün элек үрә башладык. Авылыбызның менә уңган апалары шушында җыелып, сводагы егетләр безгә ярдәм булсын дип, көндә киләбез, алай күңел җылыбызны биреп эшлибез. Инде сугышлар тизрәк бетсен, егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсын дип теләкләр телибез. Тойгылда авыл җирлеге махсус хәрби операция башланганнан бирле гуманитар ярдәм җыюда, сетка үрүдә, сеперкеләр, шәйләр тутыруда, кыру душлар ясауда егетләребезгә ярдәм итә. Шушы рам ясалганнан башлап, безнең апаларыбыз инде көндә килеп, шушында сетка үрәләр, үзләренең күңел җырларын биреп, изгетлекләрен теләй-теләй һәрвакыт эшлиләр. Волонтерлар үлән чәйләре һәм окоп шәмнәре дә ясый. Иң беренче шифалы үләннәрне авылның обыстайы Нурия апа туплап җибәргән. Ансарлар төркеме оештырган Нурия апа һәрештә активлык күрсәтә. Мөслимгә төшеп үзлегеннән озак яна торган шырпылар ясарга өйрәнсә, мәллә тамак кызларыннан коры душ ясау серләренә дә төшенгән. Бик күп санда мендәрләр, тушонкалар ясап егетләргә озаткан. Белгәннәрен авылдашларына да бик теләп өйрәтә. Нурия апаның оныгы Рамазан да бүген ватан саклау сызыгында. 3 ел элек группа оештырдым, ансарлар группасы хатны кызлар төркемендә. Без шулар белән һәр вакытта, һәрбер гуманитаркада үзебезнең эшебезне кертәбез. Инде безнең ясамаган әйбер калмады, дөнья өйрәтте. Бүгенге көндә дә менә март аенда китәсе гуманитаркага әзерләнеп яту. Бик күп мендәрләр әзерләдем мин үзем өйдә, окоп шәмнәре ясадым. Бөтенебез авылдан җыелдык. Авылда барсы да йөриләр. 15-20 кеше килеп эшләдек. Егетләребез исән-сау гына йөреп, әйләнеп кайтсын дигән теләктә калабыз. Сугышлар тизрәк бетсен иде, Ходаем. Амин, амин, амин. Безнең үргән сеткаларыбызның ярдәмендә солдатларыбыз исән-сау калырлар дигән өмет белән яшибез. Токмачында кичәргә тырышабыз. Чәк-чәгендә пешерәбез. Кулдан килгән һәрбер әйберне ясыйбыз инде. Алар исәнем генә шу төп йортларына, балалары янына, ата-аналары янына кайтсыннар. Махсус хәрби операциядә егетләргә мөслимләр һәрвакыт күп итеп ярдәм узата. Күчтәнешләр янына мөслимләрнең изге теләкләре һәм дугалары да салына. Лилия Шәймиева, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.
Советлар Союзы геройы шағир Муса Жәлилнің туғына 120 ел тулды. Герой шағирның туған күні районыбызда зурлап белгіләп өтілді. Татарстанда иғлан ителгән хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы Россиядә халыклар дуслыгы елында каһарман шағир калдырган мирас яңача яңгырый. Әлеге уңайдан Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә фәнни-гамәли конференция узды. Конференциядан Гөлназ Җәлилова репортажы. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс. Мине сөйсәләр. Ватанга мәхәббәт хисләренең бик тирән һәм көчле булуы кирәк. Бүгенге вазгыятьтә бигрәк тә герой шагыйрь Муса Җәлилнең тугына 120 ел тулган көннәрдә бу тема тагын да зуррак көч белән калкып чыкты. Мөслим урта мәктәбендә район мәгариф идарәсе оештырган фәнни-гамәли конференция моның ачык мисалы. Сынмас башны бер кашанда илми торган, азапка хәтле көрәшә торган, үзенең гаиләсен ярата торган, үзенең телен ярата торган, үзенең илен ярата торган шәхесебез безнең зур безнең өчен патриотик мисал. Шуңа күрә аны өйрәнергә кирәк, аны тарихын өйрәнергә кирәк. Без аны бик хөрмәт итәбез. Шигырьләр тыңлаганнан соң кунаклар мәктәпнең батырлык почмагына урнаштырылган Муса Җәлил бюстына чәчәкләр куйдылар. Чараның төп өлеше 2 секциядә дәвам итте. Бу конференцияны без шушы мәктәптә уздырырга уйлаганнан соң, әлбәттә нигезендә инде балаларны конференцияга катнашырга чакырдык. Бу конференциядә безнең татар телендә дә, марый телендә дә, инглиз телендә дә, рус телендә дә балаларга чыгышлар ясарга мөмкинлеге тутырдык. Сөйләм телен үстерү мөмкинлеге, изләнү эшен максат итеп куйдык. Һәм әлбәттә балалар теләп катнаштылар. Район мәктәпләрендә белем алучы 7-нче, 8-нче, 10-нчы сыйныф укучылары өчен быел Муса Җәлил шигырьләрендәге ант, сугыш, батырлык темалары аларның халык авыз иҗаты белән бәйләнеше кызыклы булган. Мәгъбит дәфтәренең ахырыннан алырга укыдым, бик олы ачышлар ясадым. Ул юмористикада, нейтральга да язган, кай вакыт сатира белән дә сөреп алынган җирләре бар. Муса Җәлил үзенең иле өчен, үзенең халкы өчен, сөйгәне өчен сугышкан, әсирлеккә төшкәч тә ул батып калмаган. Мин бу конференцияга 2нче ел катнашам инде. Мәгъбит дәфтәрләрендә булган эпитетларны, чагыштыруларны, антонимнарны, синонимнарны өйрәндем. Муса Җәлил татар халкының фольклорын өйрәнгән һәм яхшы белгән. Укучылар Муса Җәлил, Роберт Бернс һәм Джон Макрей шигырьләренә чагыштырма анализ ясаганнар, инглизчәгә тәрҗемәләрен өйрәнгәннәр. Мари әдәбиятында Муса Җәлил мирасына, шагыйрьнең балачак шөгыль уеннарына бәйле темаларны да кузгатканнар. Так как я и так являюсь фанатом марийца, выучить было не очень сложно. И для этого я готовился, примерно неделю. Изучали жизнь Муса Җәлиля, как он был в тюрьме, как он попал в плен. Я изучал тему наследия Муса Җәлиля в марийской литературе. И изучаю то, что он учился в одной школе с марийским писателем Яном Шелкайном. И оказывается то, что Ян Шелкайн очень хорошо знал татарский язык. И поэтому они очень быстро нашли общий язык и стали лучшими друзьями. Конференция эшендә 200-тән артык яшь тикшеренүче үз чыгышын тәкъдим итте. Фашизм кабат баш калкытып дөньяны булгаткан дәвердә яшьләр аңында гуманизм, бердәмлек идеяләрен формалаштыруда, үз илеңне чиксез ярату хисләре тәрбияләүдә Муса Җәлил әле бик күп еллар үрнәк булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Илдар Низамов гомерен куркыныч астына куеп, ватан алдындагы бурычын үтәгән егетләрнең берсе. Мөслим егет ул. 8нче сыйныфны тәмамлагач, тракторчы машинист һөнәрен үзләштерә. Хәрби хезмәттән соң контракт төзүеннән Чечняда хезмәт итә. Илдар Низамов турында алдагы сюжетта. Армия хезмәтен райондашыбыз Калининград өлкәсендә чик буе гаскәрләрендә үтә. Сугышчан постларда дежурлык алып барганда да хатлар безгә кадерле дус булды ди Илдар абый. Армия хезмәте чыныктырган, тәненә куәт, йөрәгенә дәрт өстәгән. 6 ел программасында хезмәт иттем. Исән-имин әйләнеп кайттым. Алай хезмәтне бик ярата идем. Аннан соң инде кайткачтан робот системасында эчке эшләр бүлегендә эшләргә язды. Анда да коллектив бик әйбәт иде. Бөтенебез бергә бердәм булып эшләдек. Борысы бергә 6 ел чик буе гаскәрләрендә хезмәт итә ул. Контракт негезендә хезмәте төгәлләнгәч, Илдар Низамов район эчке эшләр бүлегенә эшкә урнаша. Россия Федерациясе оборона министрлыгы белән контракт төзеп, 5 ел Чечняда хезмәт итә. Райондашларыбыз аны һәр яклап килгән, һөнәрен яратучы ир-егет буларак беләләр. Спецназ отрядында хезмәт итеп, 5 ел Чечняга йөрергә туры килде.
Тоже коллективыбыз бик әйбәт ие, хезмәтне бик яраттым. Армия хезмәте җегетләргә бик кирәк, потому что рухлары да арта, режимга да өйрәнәсең инде. Илдар абый хәрби хәрәкәтләр ветераннары белән район күләм чараларда да актив катнаша. Бүген дә егетләрчә түз гәүдәле, сөйкемлелеген югалтмаган ир егет ул. Тормыш иптәше Резида белән 2 малай үстергәннәр. Бүген Илдар абый кадерле бабай статусында йөртә. Мин үземнең тормышны бик яратам инде, семьямны да яратам, балаларымны, оныкларымны да мин бик шат. Бөтенесе Аллага шөкер сау сәламәт. Алга таба да Ходай шушы бәгатьне күпсенмәсен инде. Бөтенебез дә исән сау сәламәт булыйк. Тормышымның бүгенгесе кадерле, гомер зая үтмәгән ди Илдар абый. Хезмәт иткән чакларын әле дә сагынып искә ала. Яшь чаклары булса, контракт төзеп, тагын бик күп илләр гизеп кайтыр иде бүген дә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Авзалова сезне белән сау булашам. Алга таба сез иманыбызга кайтып тапшыруын карый аласыз. Бездән аерылмагыз.